Фәрхәт һәм Фәрхәт. Сәлам, бу Фәрхәт һәм Фәрхәт. Һәм бу 9-нчы чыгарылыш. Башлыйк. Беренче видеоның исеме Каратунский угар 2. Димәк, аларның беренче чыгарылышы да бар. Давайте, карагыз хәзер. Давайте карыйбыз хәзер. Так, 20 яшьлек җегет ләгәнгә утыра һәм машина кабына. Хәзер нәрсәдер була. Менә бу ичмасам, адреналин. Бу үзек сезгә GTA уенын хәтерләтмиме? Ләкин бу егетләрнең күңелләре төшми. Һәм икенче җегет ләгәнне яулап ала. Гони! Гони! Дуслар, сез күрдегезме? Бу егетне күлләвектә коендырдылар. Ә беләсезме ни өчен? Кучона? Нинди кучона? Кут яна дип кычкыра бит ул. Безнеңчә Олимпиадага яңа ярыш кертергә кирәк. Ләгәндә шу. Алай булса, бу өлкәдә татарлар барысын да җиңәчәк. Һәм иң кызыгы әлбәттә, Азакта. әле генә шәп биюче туды. Йоу, сез MC Тимиргали белән шлюхны хәтерлисезме? Пом-пом-пом-пом. Пом-пом-пом-пом. Әйе, аларның яңа треги чыкты. Тыңлыйбыз. Иртән торам похмельдан, голова авырта. Ну, җегетләр, тагын ике телле бутап сөйләшәсез. Сезне тыңлар өчен татар, урыс, рэп сүзлеге кирәк. Исәнмесез? Сездә бармы татар, урыс, рэп сүзлеге? Әйе бар. 57 сум. Һәм бер ручка. Рәхмәт. А еще я вспоминаю бик матур кызы, огроменный имелер, кара күзләре. Огромедный имиләр. Огромедный имиләр. Яңа җырда яңа шәхес. Помню Искандер Бабай, старый агроном. Искәндәр бабай старый агроном, Джамшут бит бу. Җегетләр, алга табада булай барса, сез Тимоти шикелле альбом яздырырсыз. Соңыннан аныкы шикелле шәп клип та төшерерсез. Кем белгән? Бәлкем сезнең турында tatfiesta.ru сайтында язырлар. Йоу. Ләкин нигәдер бу клипта алар урысча күбрәк җырлый. Ай. Ә хәзерге татар яшьләре татарча сөйләшәмесең? Бу сорауга Индонезиядан килгән кунак Нәҗип җавап бирә. Ә яшьләр татарча беләме? Менә шундый җавап. Нәҗип, ә сиңа Тимиргали белән шлюх ошыймы? Нәҗип, ә Россия футболистлары Евро 2012-дә җиңәчәкме? Дуслар, әгәр дә сезнең сорауларыгыз булса, Нәҗипкә мөрәҗәгать итегез. Дөрес әйтәм, мин татар теле яратам. Афәрин сәхифәсе. Бүген безнең кунакта кумык кызы татарча җырлый. Карыйбыз. Афәрин. Дустым, рәхмәт караганың өчен. Без сезгә баш ябыз һәм ярыш игълан итәбез. Фотокарточкалар ярышы. Фотогызда Фәрхәт һәм Фәрхәт тапшыруын ничек яратканыгызны күрсәтергә тиешсез. Киләсе тапшыруда безгә иң ошаганын күрсәтәбез. Иңүчегә бездән бүләк. Пам-пам-парам-пам-пам-пам. Менә шундый матур футболка. Вай матур. Минем исемем Фәрхәт. Хәзер килә Фәрхәт һәм
tasma olib keladi. Әйе. Хәзер. 11 минут вакытта сизин. Хәзер без төшерәбез 1:20 минуттан да. Һәр язгына калды. Гафу итегез. Бик зур рәхмәт. Bu Tatar вахтершысы, Tatar вахтершысы яхшырак. Сөйләш. 5, 5.